Xayrlı gün oquşular. Siz dərəskə әзерме? Алайса, дәресебезне башлыйбыз. Табышмак әйтәм, җавабын тап. Язын ям бирә, җәен салкын бирә, көзен тәм бирә, кышын тун бирә. Нәрсә ул? Әйе, урман. Без бүген дәрестә нинди зона белән танышырбыз? Бик дөрес балалар. Без сезнең белән бүген урман зонасы белән танышырбыз. Әйтегез әле, сезнең урманда булганыгыз бармы? Яхшы. Нинди урманнар була соң, гомумән? Әйе, урманнар күп төрле. Анда төрле агачлар үсә, бөтенесе бергә урман зонасын хасил итә. Хәзер әйдәгез барыбыз да Россиянең табигый зоналар картасына күз салыйк. Россиянең табигый зоналар картасына карап, урманнар турында ниләр сөйли аласыз? Или безнең тундрадан көньяк карактаба өлешендә урманнар зонасы урнашкан. Хәзер игътибар белән карагыз әле балалар. Ни өчен урманнар зонасы төрле төсләр белән бирелгән икән? Укучылар, безнең урман киңлекләре 3 өлешкә бүленә. Иң зур өлешне тайга алып тора. Картада ул караңгы яшел төс белән күрсәтелгән. Икенче өлеш итеп катнаш урманнар. Ул шулай ук яшел, ләкин ачыграк төс белән күрсәтелгән. Һәм өченче өлеш киң яфраклы урманнар. Яшел төс тагын да ачыграк итеп күрсәтелгән. Тундра белән чагыштырганда урман зонасының табигате нинди булыр? Җылырак, явым-төшем күп, үсемлекләр яхшырак үсә. Тундра зонасы көньякка таба җылына бара. Дым да җитәрлек. Җылылык һәм дым агачларның үсүе өчен уңайлы шартлар тудыра. Анда санда агачлар әле тундраның көньяк районнарында да күренгәли. Көньякка киткән саен алар күбәя бара. Шулай акрынлап тундра урман тундрага күчә, урман тундра урманнар белән алмашына. Урманнар Россия территориясының яртысыннан артыграк өлешен алып тора. Организмнарның яшәүе өчен шартлар биредә тундрага караганда уңайлырак. Туфрак туклыклы матдәләргә байрак. Шуңа күрә үсемлекләр һәм хайваннар дөньясы шактый төрле. Әйдәгез, хәзер урманнар белән якыннанрак танышып китик. Тайга бу ылыслы урман. Урман зонасының иң зур өлешен алып тора. Тайгада җәен тундрадагыга караганда күпкә җылырак, ләкин кыш бик суык була. Биредә шулай ук күп еллык тунлык тирәнгә үтә. Дөрес, ул җәен тундрага караганда җирнең тирәнрәк катламнарында эри. Бу тамырлары нык тармакланып үскән агачлар өчен бик әһәмиятле. Агачлар бик күп төрле. Ылыслы агачлар, чыршы, нарат, карагай, ак чыршы, эрбет нараты. Хәзер агачлар белән якыннанрак танышып китәрбез. Чыршы барыбызга да таныш. Наратчалар семьялыгыннан кон ябалдашлы, тәңкәләрдән тупланган күркәле һәм конус сыман кәүсәле яшел вак ылыслы биек агач. Нарат конус сыман ябалдашлы, төс кәүсәле, чыршыныкыннан озынрак ылыслы, вак күркәле, кыйммәтле үз агачлы мәңге яшел агач. Ак чыршы, көмеш сыман сыры, шома кәүсәле, конус сыман куе ябалдашлы, яшел яки кызгылт күркәле, йомшак ылыслы мәңге яшел агач. Карагай, кыйммәтле үз агачлы, көзен кыйылучан йомшак ылыслы, авал рәвешендәге күркәле, озак яши торган каты агач. Эрбет нараты, наратчалар семьялыгыннан кыйммәтле үз агачлы, пирамидаль ябалдашлы, чикләвекле мәңге яшел ылыслы агач. Тайгадан көньякка киткән саен кыш шактый йомшый. Биредә күп еллык тун да юк. Мондый шартлар яфраклар өчен уңайлы. Шуңа күрә тайгадан көньякка таба катнаш урманнар башлана. Биредә ылыслы агачлар белән бер рәттән яфраклы агачлар үсә. Хәзер катнаш урманнарның хуҗаларын карап үтик. Кайын, ботаклары нечкә сыгылмалы чыбыкларга тармакланган, кара таплары булганрак кайрылы, йөрәк сыман яфраклы алка чәчәк төркемле агач. Усак, талчалар семьялыгыннан соры яшкелт, яшел төстәге шома кайрылы, озын сапка урнашкан киртле читле яфраклы, тиз үсә торган йомшак агач. Зирек, бераз кызгылт төсле, ярым чатыр чәчәк төркем алка булып тупланган, иртә ата торган тиз сынучан агач яки куак. Тагында көньяктарак киң яфраклы агачлар җәелеп ята.
Анда башлыча киң яфраклы, эре яфраклы, жылы яратучан агачлар үсә. Имән, юан кәүсәле, каты үз агачлы, читләре челтәрләнгән яфраклы, чикләвекле, озак яши торган агач. Өрәңге, ачык соры төстәге кайрылы, ширтләре киртле, киң яфраклы, чук сыман яшькелт чәчәкле, кушканат формасындагы җимешле агач. Юкә, юкәчәләр семьялыгыннан, түгәрәкләнеп торган ябалдашлы, йөрәк сыман яфраклы, хуш исле, вак кына аксыл саргылт чәчәкле агач. Кырыш агач, ачык соры төстәге кайрылы, каты үзәкле, каурысыман вак яфраклы, чукланып үскән чәчәкле биек агач. Карама, кыйммәтле үз агачлы, язын иртә чәчәк ата, көзен кыйыла торган, ырлыгы канатсыман илпә белән әйләндереп алынган агач. Хәзер урман зонасында яшәгән хайваннарны карап китәрбез. Урманнар зонасында хайваннар дөньясы төрле. Анда зур һәм кечкенә хайваннарны очратырга мөмкин. Нинди хайваннарны очратырга мөмкин дигәнлеген без сезнең белән хәзер карап китәрбез. Көрән аю, дөрес, пошый. Афәрин укучылар, бүре. Бик дөрес, төлке. Куян. Һәм дә тиен. Тайгада әрбет чепшыган борындык, ышкалак тиенне очратырга була. Шулай ук урман зонасында затлы булан, урман тавыгы, кыр тышканын очратырга мөмкин. Урман хайваннары табигать шартларына төрлечә яраклашалар. Кайберләре кышкы йокыга тала, башкалары запас җыя, йоннарының төсен алыштыра. Димәк, укучылар, хәзер урман сүзнең нинди төшенчәләргә ия булганлыгын карап китик әле. Урман ул ял урыны, чөнки кешеләр урман буйлап йөрергә, саф һава суларга, кошларның сайраганын тыңларга ярата. Урманда бик күп төрле дару үләннәре үсә, кайын, миләш, мәтрүшкә, гөлҗимеш һәм башкалар. Урманда кеше үзенә азык, җиләк, чикләвек, гөмбә һәм чиста су таба. Кеше йортларны җылытыр өчен утын куллана, утын ул урманда үскән агачлар. Урманда үсүче үсемлекләр углекислый газ сулый, кислород бүлеп чыгаралар. Урман сулыкларны һәм туфракны саклаучы. Урманнар үскән җирдә елгалар кипми, туфракны җилдән саклый, үсемлекләрнең тамырлары туфракка ишелергә мөмкинлек бирми. Кызганычка каршы урманнарны экологик проблемаларда читләтеп үтми. Урманнарны бик күп күләмдә кисү, браконьерлык, урман янгыннары, чүпләү. Бу проблемалар безнең һәрберебезне уйландырырга мәҗбүр итә.